Кемдә кем бүгенге утырыш өчен башлыйбыз ди, шуларны кул күтәреп кул төшерергә. Төшердек, каршылар, битарафлар юк. Бер тавыштан Мәгариф идарәсе һәм район профсоюз оешмалары советларының берләштерелгән утырышын ачык дип белдерәм. Кул күтәреп тавыш бирергә сорыйм. Төшердек, каршылар, битарафлар юк. Мәгариф хезмәткәрләренең хокукый гарантияләрен тәэмин итү, социаль-икътисади мөнәсәбәтләрен көйләү буенча йөкләмәләрнең 2020 елда үтәлеше турында. Икенчесе, Актаныш муниципаль район башкарма комитеты, район мәгариф идарәсе һәм мәгариф хезмәткәрләренең район профсоюз оешмалары советы арасында 2021-2023 елларга төзелгән территориаль килешүгә кул кую. Менә шул ике мәсьәләне карап тикшерәбез. Нинди өстәмәләр тәкъдимнәр булыр? Юкмы? Булмаса, кем дә кем көн тәртибенә куйган шул ике мәсьәләне карап тикшерәбез ди, шуларның кул күтәреп тавыш белән сорыйм. Төшердек, каршылар, битарафлар юк, бер тавыштан. Беренче көн тәртибе буенча Айрат Саматовичка сүзен бирәбез. Саматович, пожалуйста. Хөрмәтле Ришат Илфатович, хөрмәтле Раниза Мидьяновна, хөрмәтле җитәкчеләр, хөрмәтле коллегалар. Узган 2020 ел күп кенә сәяси, тарихи, истәлекле вакыйгаларга һәм күренекле даталарга бай булды. Бөек Ватан сугышында Бөек Җиңүнең 75 еллыгын, Татарстан Республикасы оешуга 100 ел, Актаныш районының 90, Актаныш авылы төзелүгә 310 еллыгы, Татарстан Республикасы профсоюзлары федерациясе, Россия Федерациясенең бәйсез профсоюзлары оешуга 30 ел тулу уңаеннан күп кенә юбилей чаралары үткәрелде. Бөтен дөньяга COVID-19 коронавирус инфекциясе таралуы, таралу нәтиҗәсендә мәктәпләр, уку йортларының ябылып дистанцион укуга күчүләре, күп кенә оешма, предприятие, учреждениеләрнең эшчәнлекләрен туктатып торулары икътисадка кире йогынты ясады һәм халыкның яшәү дәрәҗәсен киметүгә китерде. 2020 ел иң авыр елларның берсе буларак тарих битләрендә үз урынын алды. Мәгариф хезмәткәрләренең район профсоюз оешмалары советы 2020 елда үз эшчәнлеген төп юнәлешләре итеп профсоюзларның 8 съезды, мәгариф хезмәткәрләренең республика профсоюз оешмасының 21 отчет сайлау конференция карарларын тормышка ашыру, район мәгариф хезмәткәрләре профсоюз членнарының хезмәт, социаль-икътисади, һөнәри хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау, коллектив килешүләрне яңарту һәм аларга өстәмәләр, үзгәрешләр кертү, профсоюз членнарына, башлангыч профсоюз оешмаларына, профсоюз активына практик һәм методик ярдәм күрсәтү, профсоюз членнарын цифрлы учетка бастыру, мәгариф хезмәткәрләренең гомуми Россия профсоюзының бердәм реестрына кертү максатыннан автоматик информацион системага күчүне билгеләде. Килешүдә күрсәтелгән барлык льготалардан тулысынча файдалана алалар. Но безнең халыкның гадәттә күңеленә сеңеп калган профсоюзда торам да, балалар үскән вакытта балаларга яңа ел пакеты бирәләр. Балалар үсте, пакет кирәкми, хәзер миңа ни кирәк дигән. Но төрле чак була. Авыр, менә әйтеп киттем, материаль помощь ярдәм иткән кешеләр була. Менә кадетныкы укытучы түгел бит инде ул, завхоз әйеме? Аягын сындырды, материаль помощь кирәк булды, ярдәм иттек. Әле ул бер көн күргән идем, сөйләп килә, санаторий булмас икән дип, пожалуйста, гаризасы бар икән, без аны канәгатьләндерәбез. Шуңа күрә сезгә аңлатыгыз, сез тулы хокуклы ни, менә сез дә сезнең тем более соравы чыккан, коллабор кабул гомуми җыелышны җыярсыз, кирәк икән мине дә чакырырсыз, җыелыш җыеп, коллаборны кабул иткәндә һәрберсен бәя дип аңлатырбыз. Укытучымы ул, тәрбиячеме, техработникмы? Чыннан да безнең иң зур тармак, иң күп хезмәткәр эшли торган тармак мәгариф тармагы районыбызда. Болай исәпкә генә алсак та, менә 1200 безнең мәгариф, мөгаллимнәр, аннан тыш бит әле менә техперсонал дип атыйбыз инде. Алар бар, болай гына әйткәндә, 30 кешенең икесе, өчесе безнең шушы мәгариф тармагында, шушы РАНО системасында, РАНО димәйбез инде, МКУ управление образования дибез хәзер, системасында эшләп килә. Чыннан да элек бу трехстороннее соглашение дигән әйбер юк иде инде ул. Гадәттә шул МКУ управление образования белән профсоюз организациясе. Ну, нигә мондый юлга барырга булдылар? Чөнки инде барыбер беренчедән без учредитель буларак, һәм инде икенчедән юридик норматив документларны күбесе безнең аркылы, безнең инициатива белән кабул ителә. Һәм инде шушы этапта как раз безнең профсоюз оешмасы менә сезнең мәгариф учреждениеләренең интересларын лоббировать итә торган оешма булып тора. То есть сезнең интересларда, сез мәгариф эшчәнлеген яхшырту өчен Инде менә бу норматив актларны кабул иткәндә үзенең, сезнең, дөресрәге, тәкъдимнәрне яклаучы, инде аны кертүче организация дип күз алдына китерергә кирәк. Һәм инде аның полномочияләре чынлап та зур, бәләкәй түгел. Моны аңлап эш иткәндә, инде күп мәгариф өлкәсенең күп ягын уңай якка үзгәртергә мөмкин дип исәплим. Район профсоюз оешмалары советы һәм район мәгариф идарәсе арасында кабул ителгән территориаль килешүне мәгариф хезмәткәрләренең хокукый гарантияләрен тәэмин итү, социаль-икътисади мөнәсәбәтләрен көйләү буенча йөкләмәләрнең 2020 елда үтәлеше турында информацияне искә алырга дигән тәкъдим бар. Килешәбезме? Кемдә кем шушы карар проектына килешәбез дип, аның протокол тавыш белән торырга. Төшердек. Каршылар, битарафлар юк, бер тавыштан. Хәзер көн тәртибенең икенче мәсьәләсен карап чыгабыз. Монда инде соглашение кул.